икмәкле йорт. Бу йортта гомер итүчеләр элек-электән ипи салсалар, якыннарын, дусларын, күрше-күләннәрен чәйгә дәшә торган булган. Традиция бүген дә дәвам итә. Сынап карау өчен без бүген Арча районының иң матур авылларының берсе Курсапучмакка Рауя һәм Марсель Шаймуллиннар гаиләсенә күчтәнешкә дигән икмәгебезне кыстырып, кунакка килдек. Исәнмесез? Ассаламу алейкум, әйдәгез, чынлап та шулай, әйдәгез игә рәхим итегез. Ва галейкум әссәлам, Рауя ханым, Марсель әфәнде, инде бик куанып килдек сезнең янга. Авылдашларыгыз белән дә аралашып алдык юлда килгәндә, бик матур мәчетне күрдек һәм шушы мәчеттә сез дин сабагы да укытасыз икән. Әйе, нәкъ шулай. Быел да, хәзер дә инде мин анда дин сабаклары алып барам. Марсель ага исә, менә якташлары әйтә, шушы авылда да ничә йорт күрәсез, шуның һәр икенчесендә аның кул хезмәте кергән, менә дигән комбайнчы гына түгел, балта стасали ул диделәр. Марсель ага дөреслеккә туры киләме икән бу сүз? Бугай килә бугай. Бугаймы? Түгелме икәнлеген әлбәттә инде без сынап икенчесе булмаса да һәр икенчесе булырга булыр. Сынап карарбыз, Аллаһы буйырса, димәк инде без башта мәчеткә барып шушы дин сабагы алучылар белән аралашып алырбыз. Аннан соң урамнарга хозурланырбыз. Әлбәттә инде соңрак төп йортта Клара ханым янына, инде ул сезне кайнанагыз була дип беләм әйе. Һәм аның ничә баласы әле? 8 баласы бала табып үстергән һәм инде Рауя ханымнарның 5 егет, менә шушы 5 егетнең 5 киленнең уртасына кайтып гөрләп утырырбыз дип өметләнәбез. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Әшһәдү ан ла Дин тыелган елларда да иманына тугры калып, кыйбласын җуймый яшәгән күркәм гаиләдә үскән Рауя ханым. Әти-әниләре муллалар нәселеннән, үзе дә намазлы булып буй җиткерә. Укытучы һөнәрен сайлаган кызның тәкъдире шушы авыл мәктәбенә бәйләнә. Инде укытучы булып эшләгән чорда ук балалар өчен серле язу дигән дин гыйлеме түгәрәкләре алып бара. Лаеклы ялга чыккач, бу эшкә җиң сызганып керешә. Ул хәзер өлкәннәр эчендә абруйлы остазбикә. Рауя апай безне бер хәреф белмәгән килеш укыта башлады. Алланың биргәненә меңнәрдән бер шөкер. Хәзер барсын да бик әйбәтле итеп укыйбыз. Шәһәдән нәмәләр алды. Бик зур рәхмәт. Аңа тазалык, тынычлык, тигезлек белән исән-сау яшәүләрен телибез. Дәнигә әйтәдер. Әгәр дә мөмкинлегем булса, мин авыл башына бер һәйкәл салдырыр идем дип әйтәдер ул. Бу һәйкәл кимгә дип сорагачыннан Клара Марсель белән Рәвиягә дип әйтәдер. Күршеләре аннан үрнәк алып, ярыша башладылар. Аларның йортларының, мишаларының, иләрнең чисталыгына шаккатып инде ярыша башладылар. Клара апайында ул күп еллардан бирле безнең авылыбызның абыстайы. Шушы үзебезнең авыл халкына инде дини белем бирү буенча, аларның соңгы юлга узату буенча, ислам динен өндәү буенча бик зур эш алып барды. Хәзер аның эше инде менә дәвам итә Рауя ханым. Инде Марсельгә килгән вакытта, Марсель ул безнең инде үзебезнең авылыбызда зират өчен җаваплы, зиратны тәртиптә тоту буенча, гомумән анда ремонтлар эшләү буенча бик зур эш алып бара. Марсель ага тәпик иткәннән шушы җирлектә хезмәт иткән шәхесләрнең берсе. Марсель ага, нинди һөнәрләр, нинди эшләр башкардыгыз менә шушы җирлектә? Мин основном механизатор, комбайнер, тракторист һәм балта остасы. Бу авылда күп кенә өйләрне, түбәләрен яптык, сарайлар эшләп, бөтен шундый эшләрне эшләп, шундый эшләр башладык. Менә бу өйдә дә минем әтинең двоюродный Ниситра Товфик абый исемле. Менә бу түбәләрне дә 5 бөтен өйләрне, сарайларны без эшләдек. Менә бу балта эшенә кыйрыслык кемнән килде икән? Чөнки сез бит инде 13 яшында ук әтидән ятим калгансыз. Өйрәтер өчен әти кирәк, ират туган кирәк. Әтидән бик үк өйрәнмәгәнбез, шул нәселдән килгәнлеге дә бардыр. Менә шушы Товфик абый өйрәтте инде мине бөтен эшкә.
Шулар белән йөреп өйрәндем. Балта эшенә дә, механизатор, тракторларга да бөтен эшкә шул өйрәтте. Менә монысы минем үземнең улымның өе була, икенче малайныкы. Ат өйдә монда бер агач игенә торадыр иске, шулардан сатып алып бу участокны үзебез төзеп чыктык. Малайлар белән үз кешебез белән эшләдек. Баштан аяк. Баштан аяк. Үзегез башкарып чыккан йортларның берсе дип әйтеп була. Менә теге яктагы йортларында. Менә ул өйдә әле дә мин ясаган тәрәзәләр торалар ул өйдә, бөтенесе мин эшләгән эшләр. Бу өйдә дә мин эшләдем. Биш бураларын бурап түбә асларына киттек менә бу өйдә. Марсилага белән сөйләшкән арада менә шулай тәрәзәдән карап калалар. Рәхмәтле авылдашлары дип аңладык. Әнә елмаеп тора ул читәңен. Әйдәгез чыгыгыз әле биргә. Әйдәгез. Чыгып киләләр. Әссәламу алейкум. Ничек хәлләр? Хәлләр апа, исән сау торасызмы? Тәрәзәдән матур гына елмаеп Марсилага рәхмәт булып карап торасыз ахырсы. Сезнең йортны салганда бик булышкан икән. Аллаһа шөкер, рәхмәт. Бик булышты. Бөтенесе шул йөрде, бөтенесенә рәхмәт ясын. Тазалыкны тизлегәрен бит саташырсың, ярап. Ярар, авыртма. Исән сау. Ярый, рәхмәт. Ярар. Рәхмәт сезгә. Тарапанда хәлен белешеп өлгерәләр. Әнигез бик абруйлы, абыстайда булган кеше бит. Абыстай булып эшләде шул соңгы чукта аяклары беткәч кенә җитмәдек инде. Сукта җитәр дип. Үзегезнең йортны салганда ничегрәк булды? Салганда шул туганнар белән бергә җыелышып эшләдек. Өмә ясап. Күбрәк өмә белән үзебез эшләдек инде, үзебез. Ярар, без инде әкрен шулай җайлап кына Шәймуллиннарның төп йортына, төп нигезенә барып җитәбез. Аллаһ булса. Монда санап китсәң, әле анда барып җиткәнче бәк күп. Балта остасының йортында күңеленә якын почмагы була. Марсил абыйның да еллар буе җыйган кадерле эш кораллары тупланган, малайларын һөнәргә өйрәтеп үстергән остаханәсенә керми кала алмадык. Марсил абый менә заманасы белән коралы да үзгәрә бит инде аның. Шулай була шул инде. Менә бөтен агач шикәртә торган кораллар эчкәрәк киреп беттеләр. Бар да кайда шкафта, кайда яшерелеп, кирәксенмәгәч, тимер кораллар күбрәк файдаланалар инде. Нәрсәләр эшлисез күбрәк хәзер? Тимердән коймалар тасыса, үземез бар шикта инде мин бөтен эшне үзем эшлим инде. Малайлар белән бергә эшлисезме? Аллаһка шөкер, малайлар да үзем шикелле бөтен эшне үзләре белеп эшлиләр. Миннән дә старак индалар хәзер. Иң кадерле булган беренче корал бармы? Нәрсәдә булса? Иң кадерле булган дип әтидән калган әйберләр юк инде. Бөтенесе үзем эшем белән җыйган әйберләр. Балталар монда кыстырып куйган эштә ашып күрсәтәм дисәгез. Әрәм итеп ташлыйсы килми, менә бура-бурый торган балталар менә монда берсе, менә монда өчәү, менә тезелешеп торалар, бөтенесе кыстырып куйган. Хәзер әнә шул кичкенә генә балта белән бик кирәк булса, шулай таштырабыз. Әссәламу алейкум. Бик озак тордыгыз, балакайларым. Хайран җирдек шул. Авыл белән дә таныштык, мәчеткә дә барып килдек, урамнарны да урадык. Шактый җыелды. Хайран озак торгансыз инде балакайларым. Менә өстәлләр әзер. Тамакларыгыз ашкандыр, әйдә ашыйк. Анда кергәнче менә монда игътибарымны җәлеп итте. Менә бу шәҗәрә. Менә шул ике кешедән булган нәселләр инде, Аллаһка шөкер, 8 балам шунда. 20 онығым шундаймы, 20 онығыма 35 онықшық, 36-шы үмітті. Алланың бергеніңе шүкір. Исән сау болсынlar. Тигізлері тигізлік біле ешәсін, толарына толаға жүріп еріп, балалар қасыреті көрмейші, иллеріміз, күнлеріміз тыныш болып, түрелерімізге шапқат мехрибан беріп, бірге ешәге насip етсін. Амин, шулай болсын. 35 яшыңда 8 бала белән, сыңар канат белән калганда, сынмыйча, сыгылмыйча алга барырга нәрсә көч бирде? Ничекләр тормыш итеп бетердең, Клара апа? Миңа көчне Аллаһ Тәгалә бирде, балакаем.
Менә алар тезелешеп, шунда бер ел вакыт дейме, шунда җыклап ятырлар, башларыннан сыпырып, аркаларыннан сөеп, өсләренә ябып, чыгарыйм да, ишек төбенә килеп, жылый, балакайларым, мин сезне ни хәлләр үстерермен икән, ничек ашатырмын мин сезне, ничек укытырым мин сезне дип, җылап торырым да, чыгып китеп тышта җылап утырырым, Аллаһ Тәгаләдән сорабыйм. Аллаһ Тәгаләдән сорадым, Аллаһ Тәгалә миңа ярдәм итте, көч-куәт бирде, Аллаһ Тәгаләнең ярдәме белән яшәдем. Менә Аллаһның биргәненә шөкер. Аннары туганнарым да эшенем бар, минем бик шәфкатьле, мехерлиме. Менә берсесенең гөлгәнә бер генә җыл булды әле. Шулар бик бер елга хәтле бик тирәделәр. Аннары минем балаларым күземә генә карап тордылар. Нәрсә әйтсәм, шуны эшләделәр, уен күреп үсмәделәр. Безнең авылыбыз шәлчеләр авылы индеме. Кайсы мамык язды, кайсы тамбыр сулгады, кайсы җын язды. Нәр шулай итеп, кайсы тышта эшләде, кайсы өйдә эшләде. Нәр шулай итеп сүземне тыңладылар. Бергә яшәдек, бергә тормыш кырдык, Аллаһка шөкер. Менә шулай. Бик тыңлаулы булды балаларым. Үзең генә бер эштә эшләп булмый бит, балам. Әлхәмдүлиллаһ, шөкер. Әйдәгез балакайларым, бик узак йөрдегез, табынны рәзек ашый-гышый әле, әйдәгез. Шунда киреп утырыйк дисең. Менә шунда киреп утырыйк әле, әйдәгез балакайларым, әйдәгез. Әйдә булышыйммы? Була. Әйдә. Алла. Бәйрәмнәрдә, ялларда шушы табын янына 90лап кеше җыела. Күңелләре киң Шәймуллиннарның. Без килешкә 5 баладан олысы гына кайтып җитешмәде. Икенче уллары Булат, Люция, Зөлфәт улы киленнәре Альбина, Зәбирләре Алина килен белән, төпчекләре Зөфәр, җәмәгате Адилә, сабыр гына әти-әниләрен тыңладылар. Аралаша торгач, серләр ачыла башлады. Кунаклы инең, түре киң диләр. Шәймуллиннар безне бүген түрләренә урнаштырдылар. Рауя ханым, инде менә табын тирәле җыелганбыз икән. Иң беренче сорау, менә монда мин халкыбызның милли ризыкларын күрәм. Урама дисеңме, вакбәлеш дисеңме, шәкшәк дисеңме, менә шушы дистә оныгыгыз җыелганда, кунаклар килгәндә иң яратып пешерә торган, куела торган ризыклар нинди алар? Бәрәңге пәрәмәшендә бик яраталар, вакбәлешне дә яраталар. Нәрсә пешерсәң, шуны ашыйлар инде алар. Ипи пешерә идек инде менә без элек. Гел әнинең дә бит балалары эшләйде. Көн аралаш ипи пешерә идек. Без пешне тутыр, без янында зур пеш бар иде. Шунда 6 таба сыя иде мәне. Көн аралаш 6 ипи пешерә идек. Ипидән дә зур ризык инде шулай бит стелдә белән Аллаһка шөкер, әлхәмдүлиллаһ, ипи тора. Ризык турында сөйләшәбез икән, тормыш үзе камыр кебек бит инде. Ничек әвәләүгә карап аның уңуы. Менә шушы тормыш дигән камыр уңсын өчен төп сер нәрсәдә икән? Киленле, кайнаналы йортта. Төп серме? Аның сере әзрәк кенә бер-береңә юл куеп, олы кешенең сүзен барбыр да өскә чыгару кирәктер иде минемчә. Олы кеше әйткән икән, үзеңнекен генә алга сөрергә кирәк түгел инде. Аныкын тыңларга кирәк иң башта. Аннан соң гына үзеңнекен җайлап кына кертергә була. Дәшми калган чаклар күп булдымы, Клара апа? Ой, зарланыр хәлем юк, алай без эндәшмичә генә саклап йөртмәдек, Аллаһка шөкер. Барыбергә югыртак булды безнең сүзебез, бер булды. Аллаһка шөкер. Рауя ханым, менә килен булып төшкәндә, әле бит кеше олы бала булгач бит инде аңлашыла, бәләкәйләре кайсы хәрби хезмәттә, кайсы кая, менә шул вакытларны искә төшерик әле. Менә икенче инесе, иремнең инде Марселнең, ул армияга киттәр алдыннан, без аннан рөхсәт сорадык инде военкомат ишеге төбендә, без өйләнешсәк, син каршы килмисеңме дип инде. Ярар дип ул рөхсәт бирде. Авылларына мәктәпкә генә эшкә килгән Рауия, шул рәвешле 8 баласын ялгыз үстерүче Клара апаның килене булып куя. Башта әлбәттә шактый гына очрашып, күрешеп йөриләр. Танышулары да кызыклы. Марсель абыйның 7 яшьлек инесе ул вакытта Рауия апаның укытучысын үзләренә кунакка чакыра. Әтием урынына калган абыем хәрби хезмәттән кайтты.
безгә килеп танышыгыз ди сабый. Сезнең йортыгызның кай тирәдә икәнлеген белмим бит ди мөгаллимә кыз. Шаярта әлбәттә. Ә бала чын күңелдән ышанып, апа, мин үй кырыендагы койма баганасына үземнең яраткан уенчыгымны чыгарып куярмын. Шуннан танырсыз дип җаваплый. Укучыларының тормышыннан хәбәрдар булса да, барырга була кыз. Самими бала фикереннән башланган очрашу олы хисләргә илтә. 7 буын бабасын белмичә өйләнмә кияүгә чыкмады дип әйтәләр бит инде безнең халыкта. Белештегезме соң нинди гаиләдән икән Рауя апаны? Белешмәдек инде, безләре белешкәннәрдер. Үз ихтыярларына калдырдыгызмы? Мин малайга шуны гына әйттем, әни өйләнәм дигәч, улым өйләнерсең, мен әйтәм өйләнүен. Ул мәйдәм кеше арасында эшли торган кеше. Ирләр белән дә калыр, ирләр белән дә утырып та чыгып китәр вакытлары булыр. Көнләшеп, тәрәзә артында йөрерлек булсаң, өйләнмисең. Нә шуларга риза булсаң, өйләнәсең дидем инде. Нә, Аллага шөкер, алай көнләшеп йөрмәде. Нә хәзер 44 елмы? 45 ел. 44 ел булды, 45-нче. Ие, Аллага шөкер, тавыш кылганыбыз булганы юк. Бер-беребезне гыйшә саклаганыбыз юк. Әлхәмдүлиллаһи. Минем балалар кайтса яктыгыз, тәмле тел, мунча ябылган, ризык пешергән, Алланың биргәненә шөкер имә. Нә шайда гомер итәбез без Аллага шөкер. Килен кайнана мөнәсәбәтләре менә шушы зур гаиләдә. Курыкмыйча килдең дигән кайнана. Үзебезнең авылда калышы, курсап шакмака килен. Шушы авылныкы булгач, димәк бу гаиләне син яхшы белгәнсең, күргәнсең, аралашкансың дигән сүз бит инде. Авыл халкы никах кусырагачтан әйткәннәр юк. Ике кайнана өстенә нәрсә күреп чыгасың дип. Нәмәйдә балалар кешегә тимиләр мәйтәм. Нәрсә күрәм килгәнемә бик үкенәм. Аллага шөкер, эшкә өйрәттеләр. Баламны үстерделәр. Зәбир дәванисеннән күзен дә алмый. Дәванисеннән күзен алмый. Нәрсәгә дип әйтсәгез, мин кичкенәдән 9 яшькә кадәр Дәвани белән йоклаган бала. Иң кадәр миңа күрәклек. Монда мактанып әйтергә була. Дәвани эшкә өйрәтте. Әти без Дәвани өйрәткәнне экзамен белән тикшереп алды. Эш нәрсәне эшләдек, дөрес эшләдек. Әни билге куйды. Әни юктышыкшы булгач. Менә безнең иң бәләкәй оныкның әти-әниләре бит инде, әйеме? Бик тыйнак кына, бик сабыр гына карап утыралар. Мин төпчек булгач шундый тыйнак кына булдым инде. Кичкенәдән тыныч булдым. Аннары күбрәк әтиләр белән, мин әти куеннан чыкмадым. Әти, әни, алар белән хайранга җыклап, бер яраткан кичкенә генә идеалым бар иде. Әти шуны әйтәдер. Армияга киткәндә дә үзеңне битерсең инде. Киленнәр безнең кайсы яктан? Килен Казаннан күрше авылга кайта ул. Шунда электр алды. Электр алды инде. Грам җирмәдек. Казаннан ары, менә шушындай авыл җирлегенә кияүгә чыгарга иркеп калмадыңмы соң, курыкмадыңмы? Юк, кайталар түгел. Ничек кабул иттеләр сине? Якты йөз белән кабул иттеләр бөтенесе дә, абыйлары да, әти-әниләре дә, киңдәшләр дә, әби дә. Эш килендә белә Казанныкылар, шисе дә. Сез дә Казанныкы буласыз, әйеме? Авыл кызлары. Менә авыл эшләрен кайнанагыз була бит инде, әниегез кияүгә чыккан вакытта аның әнисе менә сиңа кызым бөтен эшне дә өйрәтерсең инде Кодагый дип, Кодагыйга тапшырган булган. Сезне дә әниләрегез шулай дип тапшырдылармы? Әни бик күп нәрсәгә өйрәтте безне. Biz Masrada avulda qaz asramaydık. Bunda birinci taqır keldim. Нәрсә икәнлеген bildim. Qaz чистартырга өйрәтте. Эшебезендә жудык. Шулай. Марселя абый, менә Аллага шөкер. Ул бит инде 5 ир егет. Ата һәм ир бала мәсьәләсен беркем дә читкә куймаган. Ул үсмер вакытлары була, төрле вакытлары була. Менә мондай проблемалар, мәшәкатьле чаклары була бит инде. Ул ике арада чыккан ризасызлыкларын ничек хәл иттегез? Шул бердә бездә андый ризасызлыклар чыкканы булмады. Кушканны үтәми калмадылар алар.
Алар көндез эшләмәсәләр, төндә эшләткәләгәч берәр тапкыр, аннан үзләре белеп эшли башлады. Менә шул төнлә эшләттерүе, шул бер ризасызлыкның бер билгесе инде бу. Бастырып куя иде дә улаларны. Җәмгыятькә файдалы нәрсә эшләдегез бүген? Давай әйтегез әле. Отчет бирдерәк ишеткәч. Ул бит эшне иртән кушып чыгып китәдер. Нәрәт биреп чыгып китәдер. Камбулда. Ничек булдыра алмыйсың? Ул бит колхозда үзе бригадир. Ул вакытта иртән чыгып китә, кичкенә кайта, эшне кушып чыгып китә. Таләп дә. Ну, biz үтәтергә тиеш булабыз инде. Ул бригадир кушканда. Өйдәгеләр. Алай сансызларын фирмәделәр, Аллага шөкер, Аллага шөкер. Тәртипсезләрне тәйермәделәр. Кайнананың хакы үсәннеңнең хакыннан тары бер тиге кадәр генә килде дип әйтәләр инде бу очракта. Менә ул вакытларда нишлисез? Ничек сабырлыклар аласыз? Аны сүзне әйтеп була. Бит Аллаһ Тәгалә безне ничек итеп яраткан? Телгә хәтле бит әле анда теш бар. Аннан соң ирен бар. Шулай бит инде. Телне чыгарганчы, аны тешләп торып була бит әле әзрәк. Ячыгны кысып түзеп торып була. Ячыгны кысып түзеп торып була. Сүз ул шыпшык кебек, шыпшык китә икән, аны тотып булмый шулай бит инде. Булай инде әйтмәсәң, яхшырак. Үземнең әни әйтә торган кызым, сүз ул эсләнеп кенә тора. Аны әйткәнче башта уйларга кирәк. Үскән вакытта нинди әти, яни нинди гаилә үрнәге күреп үстегез сез? Әти менә үзенең безгә нәрәт бирүләре белән таләпчәнлек. Мен ана бу вакытта ашу чыккан вакытларда була инде. Яшь бит инде, уйныйсы да килә. Хәзерге вакытта уйлыйм, менә әтинең шул вакытта безне эшләткәннәренә бер дә үкенмим. Ул вакытта без эшләмәсәк, уйнап йөргән булсак, бәлки бу вакытта мин эш симәгән булырым. Бу шул әтинең үзенең әтинең тәрбиясендә, үзенең балаларында, улымда тәрбияләргә тырышам инде. Эшси үсеннәр. Әни инде укытучы өйгә кайткач уйнарга вакыт калсын өчен мәктәптә эшләрен тизрәк эшләп тә кайтып китәем. Өйгә кайткач идәгә шыншыйсың да, кич урамга уйнарга чыгып китәсең. Укытучы баласы булгач, башкалар эшләгән шуклыкларны укытучы баласына эшләргә ярамый. Әни әйтә инде. Минем йөзгә кызыллык китерә күрмә, аларга карама. Алар артыннан алар эшләрен эшләп йөрмә. Мен аның сүзе улай дип. Мәктәптә дә электр баладыр инде. Әйтеп, җитте инде сиңа. Җитте инде сиңа дип килә куядыр. Китап кургандыр инде директорга кергән, ялгышкан инде. Фәләвәтләр. Мен хәтерләйм дә инде. Анда инде чакыралар сразу. Анда әни күзенә бер карасың да, инде җир тишегенә кирип китәрдәй буласың. Ул анда бик сөкмидер, яра алмадым диядер, өйдә кайткач аннары инде акылга утыртадыр сразу. Өйдә акылга утырту ни рәвешле бара инде. Зәбир. Я эш белән. Кайткан булмады бер кайчанда. Күбрәк эш белән, Сүз белән аңлап куядыр. Бер казания 2-3 эш истәмә. Ебрешmiş аш istəməyi. Я үсәчкәч инде клубка чыгу. Әгәр дә бер кайда ялгыштыр эшләдең икән, бүген клубка чыкмыйсың. Улларыбызда әтиләрен бик хөрмәт итәләр. Нәрсә генә эш булса да әтиләреннән киңәштерәләр иң башта. Әти ничек булыр дип. Мин белми дә калам инде алар үзләре генә ирләр үзара сөйләшә бит инде. Мин сорасам, нәрсә турында сөйләштегез дип. Сиңа кирәк булса, мин аны әйтәм ди инде. Шулай булгач, нәрсәгә мин тагын артыгын сорашам. Шулай бит инде. Кышлар кебек ышынып кайтабыз. Аллага шөкер, атна ахыры якынлашты. Әтиәнне янына теге күрәбез дип, 2 көнебезне рәхәтләнеп, алар җылысында бергәләшеп, теге энекәшләр, абылар белән очрашып, сөйләшеп, ул бит инде үзенә күрә ниндидер бер яхшы мөнәсәбәт булганда күңелле. Бар бит кайсы бер гаиләләр сөйләшмиләр үзләренең абылары, энеләре белән, туганнары белән. Бездә белмим, шундый тәрбия элегелектән килгән әтиләргә карап үстек инде бездә. Бездә алларча хөрмәт, кичкенә кешеләргә карата икенче төрле хөрмәт. Без шулай тәрбияләнгән, безгә шулай без шуның белән туенып үскән балалар. Авылга килеп керүгә бүгенге чыгарылышыбызны икмәкле йорт дип башлаган идек. Саубуллашыр алдыннан минем күңелемә килгән иң кадерле сүз ул дугалы,
ак әбиле йорт булды. Безне кабул итеп, шундый рәхәт мөхиттә кунак итүебезгә Аллаһның рәхмәте булсын. Экраннар аша менә шушы җылылыкны без бирә алсак, бик шат булырбыз. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Менә шушы йөрәк төрләрендәге ихласлык сезгә дә барып җитсен. Алдагы гаилә учагын инде булыр. Вакыт күрсәтер.